Альберт Хәсәнов хикәясе. Аналар һәм балалар. Җанып пешеп, тиргә тузанга батып, абыйлар белән пешәннән кайтып кердек. Без атларны тугарган, пешәнне бушаткан арада, әни бөтен эшен ташлап, мунча җагарга кереште. Шул чак моңарчы каядыр күзгә күренми югалып йөргән Мияубикә әллә каян гына килеп чыкты да, нидер үтенеп сорагандай, гозүрләнгәндәй итеп, әнинең аяк астында бөтерелә башлады. Китче зинһар, җә ашыгычлык белән өстеңә басармын, имгәтермен дә, бәләле булырмын дип, әни песине читкә куа, этеп тә җибәргәли. Мияубикәнең анда эше юк, ул бөтерелепме бөтерелә. Атналар буе биләмчелектә йөрисең дә, кайтып миннән ашарга таләп итәсең дип урышкалап, әни аның тәлинкәсенә сөт чыгарып салды. Мияубикәнең үтенече ул булмаган икән. Сөт салган тәлинкә җанына килеп тә бакмады. Аларны аңлап булмый шул. Аяк арасында сырпаланып, бөтерелеп, мунчага жакмавыбызны сораган икән ул. Әнинең җитез кулы барысына да өлгерә. Без пешән бушаткан арада самавыр да кайнап чыкты, мунча миче дә дөрләп җанып китте. Куе булып төтен чыга башлады. Мунча чормасында нечкә тавыш белән песи балалары мияуларга кереште. Атналар буе кайда югалып йөрүеңнең дә, аяк атларга ирек бирми сырпалануыңның да сере ачылды хәзер, дип куйды әни. Тапкансың инде урын. Шунда менеп кем балалы инде, җә? Мичтән төтен күбрәк чыккан саен, песи балалары да катырак чинарга кереште. Мияубикә дә әнидән бер адым калмый. Анда минем балакайларым төтөнгә тончыгалар бит инде, дип кенә әйтми. Әни каяндыр иске иләк табып алган. Бу бәләләрнең кәнсиртеннән котылып булмас, шушыңа тутырам да төшереп җиргә атам үзләрен, дип сукрана, мунча чормасына менеп китте. Кая ул? Песи балаларын кыек астыннан кул белән генә түгел, кисәү агачы белән дә тартып чыгарырлык түгел. Миннән калмады, әллә кая качып балалагансың икән, үзеңә үпкәлә. Синең балаларыңның борнына төтен керә дип, яккан мунчамны сүндерер хәлем юк дип, әни кире аска төште. Балаларың алай бик кадерле, бик жәл булса, әнә сыртларыннан эләктер дә икенче урынга үзең күчер, дип, өйгә үк кереп китте. Әнинең үз мәшәкатьләре дә муеннан, песи кайгылары белән җыры чагы түгел. Мияубикә моны үзе дә бик тиз аңлап өлгерде ахры. Бераздан ул кинәт кенә юкка чыкты. Балалары да чинаудан туктады. Карасак, Мияубикәбез шунда, балалары җанында иде. Төтеннән җәшереп, аларның барысын да җыеп, астына тутырган. Үзе тончыгып үләргә дә әзер. Тик нәниләре, күз нурлары гына исән сау, имин булсын. Әни, хәтта хайваннарда да ул шулай бөек һәм тиңдәшсез күрәсең. Шуңа күрә дә бит аны дөньядагы иң матур, иң җавымлы, иң сөйкемле сүз белән һәм гап-гади итеп әни дигәннәр. Сез Альберт Хәсәнов язган «Аналар һәм балалар» хикәясен тыңладыгыз. Аудиоязма audiokitaplar.com сайты тарафыннан ясалды.